Кытайлар Volvo компаниясын сатып алганнан соң швед бренды язмышы бөтенләй үзгәрде. 12 ел дәвамында чыккан XC90 яңа буын белән алышынды. Яңа седан S90, XC60ның чираттагы буыны барлыкка килде. Кыскасы, брендның икенче сулышалу күренә. Шул ук вакытта ялгышырга кирәкми. Проектта Кытайлардан акча гына, инженерия, дизайн, көйләүләре, элеккечә автомобиль төзелешендә бай тәҗрибәсе булган шведлар кулында. Яңа коммерция ягыннан уңышлы XC90, S90 седанын сата башлау һәм XC60 машинасының буын алмашуы аудиторияның брендка кызыксынуын яңадан уятып җибәрде. Һәм Volvo темпына кернәйтмичә үз тарихында беренче компакт кроссовер XC40 тәкъдим итте. Хәтта видеода күренеп тора, бу габаритлары буенча кечкенә автомобиль һәм Nissan Juke, Opel Mokka, Suzuki SX4 машиналары белән чагыштырылып. Озынлыгы 4425 мм, киңлеге 1863 мм, биеклеге 1652 мм, игълан ителгән дорожный просвет 211 мм. Автопромда кабул ителгәнчә, XC40 нигезендә Кытайлар белән хезмәттәшлектә эшләнгән CMF модульле платформа ята. Двигатель аркылы тора, шасси компоновкасы традицион, алда Макферсон, артта күп рычаглы подвеска. Моннан тыш Volvo кузовында адаптив подвеска булачак. Сатып алучы стандарт, спорт яки адаптив режимнары арасында сайларга мөмкин. Привод алгы һәм тулы була ала. Тулы приводта арткы тәгәрмәчләрне тоташтыручы күп дисклы муфта куела. Вакыт узу белән һәр Volvo электр двигательләре белән җиһазландырачак, соңрак марка ички яну двигательләреннән тулысынча азат ителәчәк дип белдерде. Әлегә марка тарихындагы беренче компакт кроссовер сәхнәгә бик куәтле 2 модификация белән чыга. 2 литрлы турбомотор 247 ат көченә ия, дизельдә 190 ат көче. 2 вариантта 8 баскыч автомат һәм тулы привод белән җиһазлана. Volvo компаниясе үзен премиум сегмент итеп позицияләнүгә күрә, үз продуктлары өчен киң өстәмә җиһазлар тәкъдим итә. Рестайлингтан соң Mitsubishi L200 гадәти булмаган пикап исеме өчен бәхәсләшергә әзер. Чөнки иң сизелерлек үзгәрешләр тышкы кыяфәттә. Утилитар йөк машинасы хәзер Eclipse Cross һәм Expander модельләрендәге кебек үк Dynamic Shield фирма стилендәге алгы өлешкә ия. Барлык яңа алгы кузов панельләре югарырак биеклектә тора. Тәгәрмәч аркалары квадратлашкан. Яңа автомобильләрдә арка накладкалары югалган. Пикапка башка дизайнлы арткы бампер һәм үзгәртелгән светодиод арткы фонарьлар куелачак. Салонда үзгәрешләр андый зур түгел. Үзәк консоль башкача рәсмиләштерелде, тоннель һәм ишекләрдә йомшак вставкалар барлыкка килде. Приборлар графикасы үзгәрде. Яңа опциялар өстәлде. Алгы һәм арткы парктроник, күзәтү камералары, шулай ук автомат рәвешендә эшләүче тормоз һәм сукырлык зоналарының контроль системасы бар. Төп үзгәреш 6 баскычлы автомат. Җитештерүчеләр у яңа коробка белән L200 автомобиле динамиклырак һәм экономиялерәк йөрүчәк дип вәгъдә итә. Әлбәттә, механикада сакланып калган. Тулы приводлы трансмиссиялар үзгәрмәде, әмма пикапның кыйммәтле версияләрендә Pajero спорт машинасыннан таныш электрон настройкалар барлыкка килде. Mitsubishi L200 яңа алдынгы эре тормоз дисклар һәм башка арткы амортизаторларга ия булды. Моторлар элеккегә төрле базарларда 2/4 күләмле турбо дизельләр өчен 154 яки 181 ат көче тәкъдим итәләр. Шулай ук 2/4 күләмле 128 ат көчле двигательләр каралган. L200 моделенең баш заводы Таиландта урнашкан. Россия базарында яңартылган машиналар 2019 елның беренче яртысында көтелә. Skoda Чех маркасы яшь максатчан аудиторияга Kamiq исемле компактлы кроссовер мөрәҗәгать итә. Kamiq бар алгы привод белән чыгачак. Алгы өлешендә 4 күзле оптика, светодиод фарлар үстендә йөрешле утлар яна. Исегезгә төшерәбез. Kamiq машинасы Skoda Vision X концептыннан үсте һәм аның күп кенә үзенчәлекләрен саклап калды. Әлеге паркетник Skoda Scala машинасы белән бер платформада ясалган. Модельләрдә агрегат гаммасы бер төрле. 1 литр 95 яки 115 ат көчле, 1/5 күләмле 150 ат көчле бензин двигательләре, аннары 115 ат көчле 1/6 күләмле дизель бар. Тапшыру коробкаларына 5 һәм 6 баскычлы механика һәм 7 баскычлы DSG робот сайларга мөмкин. Kamiqның Scala хэтчбегында кебек үк Normal, Sport, Eco, Individual режимнары белән Driving Mode Select системасы тора. Опция рәвешендә юлсызлыктан йөрер өчен әзерләнгән машинаның аскы өлешен саклаучы җайланмалар каралган. Хэтчбэг белән чагыштырганда паркетникның клиренсы 37 мм-га күбрәк. Салонда автомобиль Scala хэтчбегын кабатлый. Skoda Kamiq сатуы ел ахырына кадәр башланачагы билгеле. Яңа компакт кроссовер Kariok машинасыннан арзанрак булырга тиеш.
Германияда ул 1 миллион 670 мең сумнан башлана. Күптән түгел, икенче буын 4 ишекле купе Mercedes C-лы автомобильләренә заказлар кабул итә башладылар. Компания Европа һәм Россия өчен тулы комплектациялар һәм бәяләр исемлеген бастырып чыгарды. Европа өчен 7 модификациядан безгә кадәр 3 версия генә килеп җитте. C-ла 200 Sport, C-ла 250 Fomatic Sport, инде база версиясе AMG пакет, кара эко кожадан спорт утыргычлар, арткы камера, парковка ассистенты, сигнализация һәм 18 дюймлы тәгәрмәч белән җиһазлана. Моторларның егерлеге 163-тән 224 at көченә кадәр. Россия өчен адаптация үткәннән соң башлангыч алгы приводлы версиясе мөгаен 150 at көченә кадәр киметелер. Механик коробкалары каралмаган. Тик 2 сцеплениялы 7 катлы робот кына куярга мөмкин. Беренче машиналар Россиягә июнь аенда киләчәк. Безнең илдә C-класслы универсаллар алай күп сатылмый. Бары тик Ford Focus һәм Skoda Octavia комби гына. Ә хәзер инде базарга яңа Kia Ceed SV чыкты. Безгә 3 двигатель, 9 комплектация һәм 3 тапшыру коробкасы тәкъдим ителә. Механик һәм автомат коробка белән 1/4 күләмле 100 at көчле һәм 1/6 күләмле 128 at көчле двигательләр тәкъдим ителә. 1/4 турбо двигательле 140 at көчле машина тик 7 катлы робот белән җиһазлана. Яткырылган утыргычлар ярдәмендә багажник күләме 625 литрдан 1694 литрга кадәр арта. Универсал әрҗәсендәге машиналар хэтчбэк белән чагыштырганда 40 мең сумга кыйммәтрәк. Яңа Ceedның прайс-лист чикләре 1 миллион 84 мең 900 сумнан 1 миллион 624 мең сумга кадәр үзгәрә. Россия өчен Ceed SV Калининград автоторында җыела. 3-нче модель BMW G20 кузовын көткән арада, инде хөрмәтле тамашачылар, без сезгә 2011 елдан алып бүгенге көнгә кадәр чыккан F30 кузовы турында тулаем сөйләп китәргә тырышырбыз бүгенге тапшыруыбызда. Инде дуслар, BMW 3-нче модельле машина ир кешеләр арасында да, хатын-кызлар арасында да бик популяр. Ни өчен дигәндә, ул дөрестән дә бик мотор. Аның белән йөрүе рәхәт. BMW машинасы турында гомумән булай сөйләп бетереп кенә булмый. Әгәр дә сез BMW машинасында йөреп карамагансыз икән, мин сезгә бик тәгән киңәш итәм. Сөйләп аңлатып кына бетерә торган машина түгел. Бүгенге көндә күпчелек машиналарга светодиод фарлар куялар, ләкин BMW-ның кирпекләре башка фарлардан аерылып тора. Элеккегә буын E90 кузовлы BMW машинасы шактый уңышлы булып чыкты һәм инде популярлар арасында бик узак булып торды. Андый машинадан соң тагын да уңышлырак машина ясауы, дөресен әйткәндә, бик авыр булды, ләкин BMW компаниясе монда да уңышка иреште. Безнең машинабыз тулы приводлы булуына карамастан, монда 145 мм клиренс тора, шуны әйтеп китәсе килә. Күп кенә кешеләрне 145 мм куркыта. Но нәрсә дип әйтергә кирәк? Кая йөрүгезгә карап инде. Әгәр дә сез дөрестән дә авыл җирләрендә торасыз икән, дөрестән дә бу әздер, ләкин менә безнең машинага инде 2 елдан 2 ел тирәсе 2 ел була, күреп торасыз, безнең бернинди зыян күрмәгән машинабыз. Шуңа күрә әгәр дә шәһәр өчен генә аласыз икән бу машинаны, минемчә бу клиренс тулаем җитәрлек. 3-нче модельле BMW-ларда запас тәгәрмәч юк. Күзалдыгызга китерә аласызмы? Запас тәгәрмәч юк. Ничек инде юк дип сораучылар булар. Инде дуслар, безнең өчен BMW компаниясе алдан уйлап куйды. Монда инде заводтан run-flat системалы тәгәрмәчләр куела. Нәрсә дигән сүз ул run-flat? Кемнәр аңламый. Әгәр дә сезнең тәгәрмәчегез тишелгән икән, якынча бер 100-150 километр чакрым уза алырлык мөмкинчелек бирә торган система бу. Димәк, безнең тәгәрмәчебез бик калын һәм каты кортлы. Әгәр дә тизлекне арттырып бармасагыз, сез рәхәтләнеп бер 100-150 чакрым тирәсе бара аласыз дигән сүз. Запас тәгәрмәч кирәк тә түгел.
Енді достар, машинаның салоны турында әз генә сөйләп китәсе килә, әз генә күз салып китик. Монда дөресен генә әйткәндә гадилек. Кемдер өчен бу гадилек бик принципиаль, кемдер ярата шушындый гадилекне, гади машиналарны. Ә кемгәдер, нәрсә инде монда бер нәрсә дә юк, бу бигрәк гади машина дип кемнедер куркытадыр да. Ләкин шәхсән миңа килгәндә, монда кирәкле яраклы әйберләребез барысы да бар. Артыгы бәлки кирәк тә түгелдер. Тулаем һәрберсе турында аерым сөйләп китәбез. Әгәр дә экранга күз салабыз икән, безнең монда гади кичкенә генә экран тора, безнең артка камерабыз юк, безнең комплектациядә. Артка йөргәндә безнең парктроникларыбыз гына эшли. Менә хәзер карап китсәгез дә була. Димәк, алгы парктроникларыбыз бар. Монда 4 парктроник һәм инде артта да шулай ук 4 парктроникны күрәбез. Монда безнең гади кичкенә генә экран тора. Әгәр дә сезгә бу экран гына җитми икән, сезгә тагын зуррак бер инде мультимедиялы экран кирәк икән, яңа технологиялар ярдәмендә монда экранны куеп була, ләкин шуны әйтергә кирәк, ул экранны куер өчен сезгә кесәгездән 300 мең акча чыгарып салырга кирәк. 300 мең акча ниндидер бер экран өчен. BMW инде ничә еллар башка машиналардан нәрсәсе белән аерылып тора дисәгез, ул да булса коробканы идарә итүче джойстик. Ул бүтән машинадан күчеп утырганда башта әллә ничек җайсызрак кебек күренә, ләкин бер яләнгәннән соң аннары менә булай иттереп бер дә ручканы җөртәсе килми. Бик җайлы, монда барысы да бик гади, тормозга басабыз, монда кырыйда безнең бер кнопочка бар, шул кнопочкага басабыз да, әгәр дә аска төшерәбез икән, драйв режимга күчә, әгәр дә бер тапкыр өскә күтәрәбез икән, нейтраль режимга, шулай ук джойстикны басып өскә күтәрәбез икән безнең арткы скорость кабына. Менә бик рәхәт, бик җайлы. Килеп туктаганнан соң паркинг режимга күчер өчен менә монда өстәге кнопкага басарга кирәк. Менә шулай паркинг режимга күчәбез. Һәм шуның белән шул. Режимнарны күчерүче аерым бер шулай ук безнең басмабыз бар. Менә безнең спорт режимга күчерергә була монда. Безнең комфорт режим һәм эко режим, өч режим һәм инде противобуксовочный функцияны берникадәр сүндерә алабыз, я булмаса инде 7 секунд узак иттереп басып торсак, 7 секунд дәвамында, 5 секунд дәвамында, ялгышам, гафу итегез, 5 секунд дәвамында басып торсак, безнең стабилизация режимлары тулысынча сүнә. Машина гади машинага әйләнә. Бер нинди стабилизация да юк, бер нинди противобуксовочный режимнар да юк, бер нәрсә юк. Гади механикада йөргән кебек машина. Инде достар, рульгә күчәбез. Монда безнең гади руль тора. М-пакетта менә шушындый спицалы, 3 спицалы руль тора. Ул инде әз генә моторрак. Безгә монсы да җитә дип әйтим инде. Бу кожаный руль, шәп. Кулга бик ятышлы. Рульне ике төрле көйләп була. Үзеңә таба әзрәк тарта алабыз инде. Үзебездән шулай көйлә алабыз һәм өскә аска. Бу инде шулай ук һәрбер машинада булган функцияларга керә инде, монда әллә ни моңа басым ясап сөйлисе дә юк. Прибор панеленә әгәр дә күз салсак, монда барысы да гади, барысы да аңлашыла. Уң якта безнең тахометр тора, сул якта тизлекне күрсәтә торган табло. Иң сулда безнең ничә бензин калган күрсәтә торган һәм иң уң якта двигательнең температурасын күрә алабыз. Шуны әйтеп китәсе килә, BMW машиналарында гади двигательнең гади эш температурасы 100 градус тирәсе булып тора, һәм бәлки шуңа күрәдер дә BMW машиналары әзрәк май ашарга ярата. Моның турында мин хәзер сөйләп китермен. Инде достар, бу машинага утырып бер ничә метр үткәннән соң үзеңне дөрестән дә BMW машинасында икәнен тоя башлыйсың. Бу динамика, бу әлеге машинабызның двигателен әз генә бүтәнчәрәк көйләгәннәр, монда прошивканы үзгәрттеләр. Димәк, заводтан чыккан 184 ат көченнән 250 ат көче ясалды. Бу инде яшерен батырын түгел. Шуңа күрә бу машина бик динамикалы. Рәхәт жүрүгә, рәхәт. BMW машинасындагы тормозларга да күз салып китәсе килә. Монда дөрестән дә бик яхшы тормоз системасы.
ни өчен яхшы дип әйтәсем килә инде. Әз генә басканнан соң да машина сине тыңлый башлый. Төрле машиналарда йөргәнебез бар. Мәсәлән, зуррак Toyota машиналарында тормозга каты итеп басырга кирәк. Toyota'дан монда күчеп утырсаң, сразу басасың. Гади режимда йөргәндә бу машина шәһәр машинасы һәм моның белән чабып йөрисе килми. Рәхәт, бөтен нәрсә күренә, урындыклары җайлы. Кереп утырганнан соң инде әйтеп киткәнемчә җайлы. Ә менә спорт режимга күчерүгә үк, әгәр без машинаны спорт режимга күчерәбез икән, безнең глушитель тавышы ишетелә башлый салонда һәм инде машина сорый, үзе сорый. Бас айда. Менә карагыз. Һәм тахометрга әгәр дә күз салабыз икән, разгон вакытында тахометр 6500 оборотка кадәр менә. Шуннан соң гына инде икенче скоростька күчә. Салонда никадәр тынычмы, я булмаса шаулымы икәнен дә әйтеп китәсем килә. Монда без әйтеп киткәнебезчә run-flat тәгәрмәчләре тора. Run-flat тәгәрмәчләре алар үзләренең структуралары буенча бик каты тәгәрмәчләр. Монда шипылы тәгәрмәчләр тора. Шипылы беренчедән, икенчедән run-flat. Шуңа күрә салонда бик тыныч, бик шундый комфортны, җирлек дип әйтә алмас идем. Тавыш бар. Но бу аннан да түгелдер инде BMW-ның гомумән шумоизоляция белән әзрәк проблемалары бар. Бәлки шуның белән дә бәйледер. Гомумән седан машиналарында тулы привод бик сирәк очрый. Менә әгәр дә санап китсәк, кайсы машиналарда бар? Безнең ул Mercedes-ларда бар, C-класс седаннарда, E-классларында бар, BMW-да, менә безнең модельдә шулай ук бар. Тагын нинди? Audi-да очрый. Седанда тулы приводлы седанда йөрү әлләнчик үзенә күрә бик тәгән кызык. Светофорда басып торасың, кыш көне бигрәк тә сизелә. Светофорда басып торасың, карлы көннән соң газга бастың китте. Я булмаса инде парковкаларга керәсең, теге бөтен парковкаларны чистартып бетермиләр бит, барыбер. Бүтән машиналар буксавайт дип яткан арада син мотор гына теге джипта барасың, менә мотор гына үтәсең дә китәсең. Шуңа күрә ул яктан менә бу плюсны мин айруча әйтеп китәсем килә. Бу дөрестән дә бик әйбәт. Бик яхшы, үзеңне бик комфорт һәм рәхәт хис итәсең. Һәм шушындый карлы җирләргә кергәндә дә син үзеңне ышанычлы хис итәсең. Кайбер чакта хәтта кайбер водительләргә шулай кызык та ул. Бу җирне үтә алырмы микән, юкмы икән? Әгәр дә төбенә утырмаса машина, минемчә бөтен җирдән үтәрлек. Безнең машинада 2 литрлы двигатель белән 8 катлы ZF коробкасы тора. Әгәр дә менә күп кеше әйтә бит инде, BMW машинасы ватыла, ой, монысы чәчелә, ой, булай әйтә, тегелә әйтә. Куллануга карап. Ничек машина белән кулланасыз, менә нәкъ шулай машинада сезгә җавап бирәчәк. Бу машиналарда коробкалары бик капризный диләр инде, бик ватылучан диләр, чәчелә, ой, мондыйга түзми, тегендә түзми. Әгәр дә сак кына, мотор гына җырыйсыз икән, кирәксә дә, кирәкмәсә дә шабып, басып, акыртып, бакыртып жүргәндә әлбәттә бернинди коробкада түзми. Әлбәттә андый машина узакка чыдамый яшәгән инде ул. Аны әллә нәрсә эшләт, әллә нәрсәдән эшләнсен. Булай да тимердән ясалган машина бит, ниме? Шуннан чыгып әйтәсе килә. Әгәр дә сезнең коробкагыз ватылган икән, кызганыч менә шундый очраклар булгалый, монда инде зур гына чыгымнары чыгачак. Коробканы ремонтлау гадәттә 1-3 көн тирәсе вакыт ала. Акчага килгәндә инде 100 меңнән алып 130-140 меңгә кадәр чыгым китерергә мөмкин. Монсы инде ни кадәр каты ватылуына карап. Абылай мотор гына йөргән очракта коробка 150-200 меңгә кадәр нормально йөри. Двигатель әйтеп киткәнем, безнең монда чип куелган двигатель. Бу двигатель нәрсәсе белән аерыла хәзер үзенең заводтан чыккан энесе белән дип әйтәм мин аны. Бу двигатель 2 тапкыр күбрәк май ашый башлады. Гомумән Volkswagenнар, BMW, Mercedes-ның кайбер модельләре май ашарга яратучан. Паспорт буенча 10 мең километр, 10 мең чакрымга 1 литр май өстәлергә тиеш дигән пункт бар. Ләкин чип куйганнан соң, прошивка ясатканнан соң
бу машина, бу двигатель безнең 2 тапкыр күбрәк май ашый башлады. 6000-нән соң лампочка яна, майны салыгыз, майның уровенен карагыз дигән лампочка яна. Ну, нишәтәсең инде? Я булмаса динамиканы сайлыйсың инде, я булмаса шулай әз генә чыгымнарга юлыгасың. BMW-ның менә 3-нче сериядагы BMW-ның тормоз колодкалары якынча 25000 километр йөри. Бу инде әлбәттә тагын бер тапкыр искәртеп китәс килә. Сезнең йөрү стиленә карап, кемнеңдер бәлки 30000 йөрергә мөмкиндер, кемнеңдер 15000-нән дә, 10000-дән дә сызгыра башлый, я булмаса инде алар сөртелеп бетергә мөмкин. Төрлечә йөрүегезгә карап, 2 тапкыр алыштырганнан соң, уртача соннарны алабыз, 2 тапкыр алыштырганнан соң, димәк, әгәр дә сез бер 50-60 мең чакрым үткәннән соң, сезгә инде тормоз дискларын алыштырырга кирәк. Тормоз дисклары, оригинал тормоз дисклары 7000 тирәсе тора, плюс-минус, каядыр официаль дилерларда бәлки кыйбатрактыр, официаль булмаганнарда менә якынча 7000 тирәсе, 4 дискны алыштырасыз икән, менә сиңа 28000 эше, яңа накладкалар кирәк. 60 мең үткәннән соң. Дүртенче буын Subaru Forester 2012 елда ук дөнья күрде. Ул машинага яңартылган агрессив алдынгы бампер, икенче радиатор решеткасы, диодлы габаритлы утлар куелды. Топ комплектацияләрдә шулай ук адаптив фарлар куярга мөмкин. Ул опция барлыгы яктылык белән идарә итү органнары кайда урнашканын онытуны аңлата. Салон элекеге буын автомобиленнән нык аерылмый. Еңелчә генә руль, приборлы панельләр үзгәрде һәм 7 дюймлы мультимедиа система дисплей барлыкка килде. Subaru Forester'ны эшләгәндә иң төп бурычларның берсе булып уңайлыкны күтәрү тора. Тышкы габаритның күләме үзгәрмәсә дә, эчтәге урын сизәрлек арткан. Бигрәк тә арткы диван иркенлеген билгеләп үтәргә кирәк. Моннан тыш, салонда тынычрак булсын өчен яңартылган Subaru Forester автомобилендә юан пыяла һәм үзгәртелгән трансмиссия кулланыла. Барлык стандарт Forester җиһазланышына 2 яклы климат контроль, сенсор дисплейлы мультимедиа система, арткы як камера, тышкы көзгеләр электроприводы, юлсызлыктан хәрәкәт иткәндә ярдәм итүче система һәм 7 куркынычсызлык мендәре керә. Моннан тыш, махсус рәсәй өчен көзге руль, шулай ук алгы һәм арткы утыргычлар җылыткычы куела. Өстәмә рәвештә iSight куркынычсызлык системасын куярга мөмкин. Аңарда әйләнә-тирә транспорт, җәяүлеләр, велосипедчылар һәм хайваннар күзәтеп торучы камералар тора. Куркынычлык вакытында автомобильне мустакил рәвешендә ул үзе тутата. Иркен багажник алып куймалы уңайлы полка белән тәэмин ителгән. Багажниктагы иң файдалы вак төякләрдән арткы креслоларны яткыручы аерым кнопкалар, 2 яктыру плафоны һәм 2 12 вольтлы розеткаларны әйтсәң була. Багажник идәне астында вак төяк өчен пластмасс бокс урнашкан, ә аның астында докатка тора. Рәсәйдә Subaru Forester 3 вариант двигатель белән алырга була. 150 ат көчле 2 литрлы двигатель, 2.5 күләмле 171 ат көчле һәм 241 ат көченә ия булган топ турбо мотор. Минималь комплектациядә шулай ук 6 катлы механика сайларга була. Барлык Subaru'ның төп үзенчәлеге булып симметрик тулы привод системасы тора. Яңартылган Subaru Forester'да йөргәндә үзеңне спорт универсал артында барган шикелле хис итәсең. Моңа шактый түбән утыру ярдәм итә. Һәм көчле виражларны үткәндә кырыйдан тотып торучы утыргычлар җайланмалары җитмәвен аңлый башлыйсың.